Гомумән, үзем көйгә килгәндә, халык җырларына килгәндә, әйтәсем килә, иң элек ул безнең зур хазинәбез. Һәм инде ул менә буыннан буынга күчеп, безнең ата-бабаларыбыздан шул җырларга салынган, чынында күңелдән чыккан һәм салынган мәгънә әлегә кадәр килеп җитүе, ул миңа калса бик зур байлык, аны сакларга кирәк. Һәм аны шулай ук дәвамчылар һәм шулай киләсе буыннарга җиткергә кирәк. Башкара үзенең ягына нәрсәдер өстәп, чөнки һәр буын башка төрле дөньяда яши һәм үзенең шушы яшәешендә менә шушы әлеге көндәге булган әйберләрне ул шушы җырга сала үзеннән өстәп. Шуңа күрә әлбәттә нигезен саклап калу мөһим, ләкин ниндидер яңалык, урынлы яңалык булса, ул артык булмыйдыр.